Хөкүмәттә 2020 елга республиканың берләштерелгән бюджетын үтәү йомгаклары һәм 2021 елга бурычлар буенча утырыш узды. Киңәшмәдә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия финанс министры Антон Силуанов катнашты. Бюджет үтәлеше һәм ил-күләм проектларны гамәлгә ашыру мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Илнең финанс министры республикада икътисадның актив үсешен һәм ил-күләм проектларының уңышлы гамәлгә ашырылуын билгеләп үтте. Рөстәм Миңнеханов Антон Силуановны нәтиҗәле хезмәттәшлек һәм республиканың социаль-икътисади мөмкинлекләрен ныгытудагы хезмәтләре өчен ТСРның 100 еллыгы медале белән бүләкләде. Безнең республика бюджеты һәм җирле бюджетларына үтәлеше ел барышында безнең инде күпмедер күләмдә акчаларыбыз калган иде ел башына. Шулар һәм инде 22,3 миллиард сум күләмендә федераль бюджеттан безгә ярдәм бирелде һәм 2 миллиард сум күләмендә бюджетный кредит, льготный ташламалы кредит бирелде. Булар барсы да менә безгә республика бюджетын һәм җирле бюджетларны иң мөһимнәрен дип әйтәм инде тулы күләмдә үтәргә мөмкинчелек бирде.